Сәхнә артында ыгызыгы, Болгар милли музыка премиясы башланырга санаулы минутлар калган. Һәркем тамаша башлануын дулкынланып көтә. Кеше булмагач инде ул икенче төрлерәк, энергетикада икенче төрле булу кебек, бераз күңелдә моңсулык та бар. Ләкин инде бу зур бәйрәм, ала бирсә киләсе елларда тамашачылар белән бергәлектә шатланып, сөенеп, шулай гөр килеп үткәрбез дип ышанып калам. Болгар радиосының 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасын башлыйбыз. Мондай зур тамаша елга бер генә, дөньяда нинди вазгыять булмасын, татар күңеле җыр моңсыз яши алмый. Артистлар да әлеге зур тамашага ныклап әзерләнгән. Безнең Айдар Минхаҗевна Айдар Тимербаев иҗат иткән җыр икәү дип атала. Без ул җырны теге ел үзебезнең туйга яздырган идек. Туйга элгертеп яздырдык һәм инде үзебезнең концерт программаларыбызда җырладык. Бүгенге концертка махсус иттереп без биючеләр белән матур номер әзерләдек. Күз яшьләрем булып яңгыр. Гадәттәгечә Болгар милли музыка премиясында җыр авторларын да бүләкләделәр. Араларында ел саен катнашкан иҗатчылар белән бер рәттән, күңелендә йөрткән уй-хисләре белән мондый масштаблы чарада тәүге мәртәбә бүлешүчеләр дә бар. Мондый дәрәҗәдәге концертларда, мондый дәрәҗәдәге тантаналарда мин әле беренче тапкыр катнашам. Һәм рәхмәт әйтәсем килә Анастасиягә. Ул үзе милләте буенча татар кызы булмаса да, татар теленә, татар җырына аның шундый җылы мөнәсәбәте шуннан да хөрмәткә лаек. Киләчәктә дә мин аңа уңышлар телим. Безнең җырларыбыз, уртак иҗатыбыз киләчәктә шундый матур премияләргә, матур дәрәҗәләргә лаек булсын иде. Басали дигән җыр Исфир Ягудин сүзләренә мин инде үземне театраль композитор дип йөртәм. Исфир Ягудинның әйттереп калыйк әле дигән спектакльне язылган җыр, дөресен әйткәндә, 95нче елларда, 98нче елларда бик популяр булып, Дулкын Курай радиоларында яңгырады, мин җырладым ул чагында. Без инде бик шат, безнең ретро җырларны яшьләр алып җырлаганга. Безнең тамаша турдан-туры трансляцияда бара, һәм инде концерт барышында без шалтыратачакбыз. Бер тыңлаучыбызга инде ноябрь ае дәвамында безгә SMS хәбәрләр килде. Нәрсә ул сезнең өчен алтын хит, нинди җыр ул сезнең дип. Моның өчен 5522 номерына SMS хәбәр юлларга кирәк иде. Һәм якынча 5000гә якын SMS хәбәр гариза килде. Шулар арасыннан инде без бары тик берсен генә сайлап алып, әлеге кешегә 12нче модельле iPhone тапшырачакбыз. Шуңа күрә менә интерактивлык та бар, онлайн форматта. Бу әле безнең өчен дә яңа, тамашачылар өчен дә яңа. Ел саен яңа җырлар, яңа тамаша, тик ике алып баручы Илфар Кәримов белән Рөстәм Гайзуллин гына алыштыргысыз. Ә менә 3нче алып баручыга 2017 елда Мисс Татарстан исеменә лаек булган Зөлфия Шәрәфиева чакырылган. Мине монда чакыргач, бер дә уйламыйча риза булдым. Бу бит инде безнең татар дөньясының милли премиясе. Бүген шундый зур тантана. Иң эзләнүчән җырчы гүзәлем гаилә дуэты Азат Гөлсирин, ә инде иң зәвыклы җырчы исеменә Венера Ганиева лаек. Бу проект дөрестән дә үзе зауыклы проект, затлы проект дип әйтәсем килә. Ул бит ел дәврендә барлап алынган җырлар, ул җырлар инде безнең тамашачылар да сайлап ала. Шуңа күрә монда көтеп алынган артистлар, көтеп алынган ишетергә теләгән җырлар яңгырый. Мин рәхмәт белдерәсем килә безне дә онытмаганнары өчен. Болгар милли музыка премиясе ел саен татар эстрадасы легендасын билгели. Бу исемгә төрле елларда Хәмдүлә Тимергалиева, Рафаэль Ильясов лаек булган иде. Бу ел әлеге номинациядә композитор Мәсгут Имашевны бүләкләделәр. Болгар радиосына һәм анда эшләүчеләргә һәммәсенә дә бик зур рәхмәт. Унутмаган өчен җырчыларга рәхмәт, җырларны яратып җырлыйлар. Бик зур рәхмәт барысына да. Болгар милли музыка премиясында радио тыңлаучылар иң яхшы дип тапкан җырлар яңгырады. Алар киләчәктә татар җыр сәнгатенең алтын фондына кертелер дип ышаналар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.